Хәрбиләр өчен маскировкалау шелтәрен үрү өчен Зәйдә Елена Хисамеддинова башлап җибәрә. Тиз арада бу эшкә битараф булмаучылар да кушыла. Искәртеп узык, әлеге шелтәрләр сугышчыларның хәрби техникасын каплау һәм үзләре яшеренер өчен кулланыла. Элек тасмаларны кайчы белән кисеп әзерләсәләр, хәзер биредә эшләүчеләр яңа баскычка чыкканнар. Махсус җайланма ярдәмендә кисәләр. Моңа кадәр һәркем өеннән караңгы төсләрдәге тукмалар алып килгән. Хәзер исә кирәкле материалны төргәкләрдә махсус кайтарталар. Она очень легкая, имеет пропитку, не мокнет, не намокает. Как бы очень легкая, идеальная вообще. И выходит нам более-менее дешевле. 8 ай дәвамында кызлар 600-га якын шелтәр әзерләп озаталар. Тагын алар маскировкалау киемнәре тегә башлаганнар. Эшләү өчен кирәкле шартлар бар, материал да җитәрлек, тик эшче куллар гына җитми диялар. Каждый день у нас приходит человек 10-15, бывает меньше. В основном утром, потому что не так жарко, бабушки придут, поплетут до 12 часов. После 12 у нас практически пустой цех. 1-2 человека. Вечером приходит тоже еще 2 кто-нибудь, кто вот после работы, девочка. Некоторые прям до 5 работают и стабильно сюда. Бирегә килеп эшли алмаучылар өйләрендә булдыра алганча ярдәм әзерли. Без барында гына изге күңелле ханым хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегеп алып килгән. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.